Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Шәһәрдә иҗтимагый киңлекләрне актив рәвештә тәртипкә китерәләр, ә чаллылар аларның торышы белән канәгать түгел. Моның сәбәбе нидә? Чаллыда физкультурачылар көненә багышланган Кама ярым марафоны узды. Спортчылар ничә километр дистанцияны уздылар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 9 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24387 очрагы билгеле. Аларның 21555 терелгән, 5 узган тәүлектә. Россияда студентларны мәҗбүри вакцинацияләү юк. Россия Федерациясе Мәгариф һәм фән министрлыгы җитәкчесе Валерий Фальков әнә шундый белдерү ясады. Барлык студентларны шул исәптән чит ил кешеләрен мәҗбүри вакцинацияләү таләпләре юк. Әмма мәҗбүри медицина иминияте полисы булган чит ил студентлары вакцина алырга мөмкин. Прививканы үз хисабына ясата алалар дип хәбәр ителә. Фальков аңлатып узганча, мәгариф оешмаларына тиешле рекомендацияләр бирелгән. Шәһәрдә иҗтимагый киңлекләрне актив рәвештә тәртипкә китерәләр. Безнең редакциягә чаллылардан хәбәр килә башлады. Халык яр буйларына, бульварларга һәм паркларга гына түгел, башка проблемалы урыннарга да игътибар итүне сорый. Нинди урыннар турында сүз бара толырак хәбәрчебез материалында. Безнең күзәтү экскурсиясы ГЭС бисәсендәге универсам тукталышы янында фонтаннан башланды. Чаллылар аның торышыннан канәгать түгел. Алар сүзләренә караганда, аны беркем дә карамый. Төбе пычрак, суда чүп-чар йөзә, буяулары купкан. Отвратительно. Ну, конечно. Вообще, посмотрите на этот ГЭС. Это помойка натуральная. Я вот живу здесь, но была в новом городе. Там более-менее порядок. Здесь по центральной улице один мусор. Чистили его, чистили. 2-3 недели назад я же видел, здесь убирали все. Я не знаю, почему так быстро. Вы хотели, чтобы полностью отрезали? Но кто не хочет? Все хотят. Я не знаю, кто бы не хотел, чтобы было красиво. Но все равно не ухожено же, видишь, грязные. Летом купаются вон алкаши. Райисполком тукталышында җир асты кичүе безнең сәфәрнең чираттагы ноктасы булды. Ул шәһәр үзәгендә мэрия бинасы янында урнашкан. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, җир асты кичүе буенча йөрү куркыныч, бигрәк тә тәүлекнең караңгы вакытында. Бирдә иске ватылган киосклар, түшәмнәрдә асылган электр үткәргечләре, һәр кайда граффити. Это просто ужас, кошмар. Позор строителям и всем остальным, кто причастен к содержанию этого перехода. Потому что просто ужасно. Все отремонтировали, те, которые не очень проходные. Этот переход очень проходной, постоянно здесь люди ходят. И в таком состоянии находятся, просто вообще невозможно. Ну вот это киоски вот не работают. Вот. Их надо убрать, например. И ремонт надо делать. Ну, страшно, конечно. Разве не видите, конечно, страшные. То есть ремонт гарантированный? Ой, обязательно, уж сколько лет. Только наш, наверное, райисполком обеднил. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев җәмәгать киңлекләренең барлык объектларын 20 августка кадәр тәртипкә китергә кушты. Бу атна башыннан парклар һәм скверлар, бульварлар һәм яр буйларында актив рәвештә эш башланды. Чүп-чарларны җыештыралар, эскәмияләр буяла, чәчәкләр утырттылар һәм су сибәләр. Чаллылар шәһәрнең башка проблемалары урыннарында игътибарсыз калдырмаслар дип өметләнә. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда физкультурачылар көненә багышланган Кама ярым марафоны узды. Спортчылар һәм йөгерергә яратучылар 3, 10 һәм 21 километр дистанцияны уздылар. Спорт чарасының иң якты мизгелләре хәбәрчебез материалында. Кама ярым марафоны яшь спортчылар йөгерешеннән башланды. Анда 3-тән алып 10 яшькәчә балалар катнашты. Аларга 600 метр араны узарга кирәк иде. Я долго не тренировался, поэтому сейчас ужасное чувство в легких, а в принципе так нормально. Но ты доволен собой? Ну, как сказать, если марафоном, ну не марафоном, уж забегом, да, собой не особо. А почему? Ну, не знаю, я так-то раньше мог и больше пробежать без этого чувства в легких. Ну, я готовилась и чуть-чуть устала, когда там поворачивала. Хорошо пробежали? Да. А как готовились? Тренировались, бегали. Да. Спорт чарасында Россиянең 15 төбәгеннән 1000-нән артык йөгерергә яратучы катнашты. Иң узын дистанция 21 километрлы ярым марафон булды. Аңа 350 кеше теркәлгән иде. Я приехал с Бугульмы,
Я давно уже участвую на этом прекрасном марафоне «Тимирман». Для меня большой праздник. Мне кажется, она уже идет равностепенно с Сабантуем, я даже заравниваю. Очень много делается для развития легкой атлетики, спорта, для детей очень много. Каждым годом увеличивается количество участников и начинающих. Ну, здесь я готовлюсь, конечно, не так, как обычно, как туда готовится. Я по-праздничному. Ну, не так рвусь. А сегодня какое расстояние выбираете? 21, конечно. 21. Я маленькие дистанции не бегу. Но это престиж. Шолда birinchi Kama yarım marafonu 2013 yılda uzda, şundan birle onu yıl soyun avgust ayında o'tkazishga tirishadilar. По секрету могу сказать, что желающих было еще больше. Просто мы немножко перестраховались, и количество ограничительных вещей, таких как медали, номера, рюкзаки, заказали чуть поменьше. Ну, то есть не думали, что будет прям такой ажиотаж и наплыв. Вот. Но на самом деле в Набережных Челнах любят бег. 21 километр дистанцияда Киров шәһәреннән Максим Сосегов җиңүче булды. Хатын-кызлар арасында иң яхшы вакытны Камиля Шамсетдинова күрсәтте. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. КамАЗ футбол клубы «Волгарь» командасына каршы күчмә матчта җиңү яулады. Уен Астраханның Үзәк стадионында узды һәм чалалар файдасына 0-1 исәбе белән тәмамланды. Беренче таймда матчның 12 минутында ук Роман Януковский тупны көндәшеннән тартып алды. Александр Гаглоев тупны кертеп тапшыруны йомгаклады. Аннары уен 66 минутка кадәр тигез барды. Футболчыларның катлаулы маневрларына карамастан КамАЗ капкачысы Алексей Мамин көндәшен җиңде һәм исәпне саклап калды. Шулай итеп 5 турдан соң КамАЗ 8 очко җыеп турнир таблицасында 8-нче урынны били. Пегановларның күчмә умартасы янәдән Чаллыда. Шәһәрдәшләрнең табигый һәм сыйфатлы балны татып карау һәм сатып алу мөмкинлеге бар. Балның 20-гә якын сорты тәкъдим ителә. Татлы продукт Адыгея, Майкоп, Волгоград өлкәсендә һәм Краснодар якларында җыелган. Умартачы Пегановлар чаллар өчен табигый балны 20-гә якын сортын алып килгәннәр. Аларның һәрберсе кабатланмас тәмгә һәм файдалы үзәкләргә ия. Шәшә һәм каштан балы чаллар арасында аеруча популяр. Мед диких пчел считается самым элитным. Он насыщен витамином и минералом. И он оздоравливает весь организм человека, то есть восстанавливает иммунную систему. Чаллар балның сыйфатын һәм тәмен бәяли ала, умартачылар бал сайларга ярдәм итә. Һәр кешегә сатып алыр алдыннан балны авыз итәргә тәкъдим ителә. Уже знаю, проверено, они постоянно бывают в одном месте. Мед очень хороший всегда, покупаю всегда липу. Она очень душистая, такая ароматная, от простуды всегда очень хорошо. Чалларның түбән бәяләрдән татлы продукт сатып алу мөмкинлеге бар. 4 килограмм чәчәк балы нибары 1000 сумга сатып алырга мөмкин. 1 килограмм сортлы бал сатып алганда 1 килограмм чәчәк балы бүләк итеп бирелә. Ярминкә 15 августка кадәр дәвам итәчәк. Әмин сезнең исегезгә төшерәм. Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап коронавирусны туктата алачакбыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Снизился слух? Есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха «Видекс». Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62. Гипермаркет «Вики». Одежда и обувь для всей семьи. Товары для дома, огромный ассортимент, доступные цены. Набережные Челны, проспект Вахитова, 3010. Торговый центр «Капитан», 2-й этаж. Удачных покупок!